Ана телебез әкренләп сүнеп бара. И туган тел, и матур тел, әткәмән кәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән, аннары төннәр буе әпкәм хикаят сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмең белән синең, кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Бу шигырьнең Абдулла Тукайның bir өлешен бездән яшерделәр 80 ел. И туган тел синдә булган, иң элек кылган дугам, ярлыка кыл дип үзем һәм әткәмән кәмне Худам. Менә мин нәрсә әйтәм килә. Бүгенге көндә без инде үзебезнең хак динебезне күтәрергә тырышабыз. Шул вакытта тагын да бер мөһим проблема килеп чыкты. Тел сүнә башлады. Балалар бүгенге көндә авыллар, хәтта авылларда инде төмән шәһәрләрдә инде әйтеп бетергесез. Тел югала. Аңламыйм диләр әйме, тим понимаю. Шуның өчен бүгенге көндә бик тырышырга кирәк үзебезнең ана телебезне. Чөнки Коръән Кәримдә Алла Тәгалә әйтә: "Мин сезне яраттым. Төрле телдә, төрле төстә, төрле кабиләләр итеп яраттым" диде. Бер-берегез белән аралашып, бер-берне хөрмәт итү өчен. Ягъни ана теле безгә бирелгән әманәт итеп. Без аны сакларга тиеш. Менә мин Африкада булып кайттым 4 тапкыр. Бигрәк тә менә күз алдыма китерәм Мавританиядә булган хәлләребезне. Мавританиядә беләләр үзләренең Африка телләрен, мәктәптә укыйлар араб теле һәм Франция телен, чөнки Франциянең колониясе булган. Бөтенесе диярлек беләләр инглиз телен. Мин шунда шак каттым. Бу үзебезнең ана телебезне онытып барабыз. Шуның өчен бүгенге көндә без хәзер әйтәлмибез, менә монда төмәннән килеп, бездә бик әйбәт дип. Әле әйбәт түгел. Әле адымнар кирәк. Зур адымнар белән без телебезне кайтарырга тиеш. Ничек дә булса, сез телегезне саклау өчен яшьләр белән проблема дидегез. Нәрсәдә булса эшлисезме? Менә мин мәҗлесләргә барам, балага исем кушу, сөннәт туйлар, шунда Тукайны кыстырып ибәрәм әзмәс. Муса Җәлилне кыстырып ибәрәм. Ансыз булмый. Ничек булса да менә мәхәббәт уятырга кирәк. Телебезгә сакландырырга кирәк менә, матур иттереп. Шигырь юлларын. Агар да кеше бераз эшетсә, ул матур сүзләр икән бит, матур икән. Менә шулай кызыктырып практика кирәк, практика, тәҗрибә. Шул вакытта без телебезне саклый алабыз. Тел бетсә, аннары дин дә бетә.